Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Краннан тутыккан су ага, аны эчеп тә, юынып та булмый дип зарлана шәһәрдәшләр. Суыкта жылы ярдәм. Рөстәм Гатинның командасы юлчыларны кайнар ризык белән сыйлады. Игелекле һәм жылы теләкләр белән хәрбиләргә чираттагы гуманитар ярдәм китте. 18:01 йортында яшәүчеләр су үткәргеч проблемасы турында борчыла. Краннан соры су ага, аның белән юынып та, суны эчеп тә булмый. Биредә яшәүчеләргә аны сатып алырга туры килә. Бу акча сарыф итү дигән сүз. Йортта яшәүчеләрнең проблемаларын безнең төшерү төркеме тыңлады. Миннегаян Миңнегулова мондый суны кулланудан соң инде күңелсез нәтиҗәләргә юлыккан. Ваннага керәм, юынып чыгам. Икенче көнне үк минем тән кибә, шушавит итә. Как буран кебек падает вот перхот падает итә минем тәннән, потому что вода некачественная. Башка күршеләр дә мондый су белән бәйле проблемалар турында сөйләделәр. Это поломанные счетчики горячей воды, потому что забиваются, они постоянно приходится их менять. Это, естественно, неудобство, мы не можем по-человечески мыться. Чайник я кипячу с лимонной кислотой, вы не поверите, каждые 5 дней. И заявки я тоже подавала. Но вопрос решился буквально на неделю. Потом вопрос обратно возобновляется. Халыкның соравына җавап алу өчен без Ремжилстрой идарәче компаниясына мөрәҗәгать иттек. Нами произведены работы по замене магистрального трубопровода горячего водоснабжения. Для решения вопроса требуется проведение капитального ремонта стояков выше нуля. Халык заявкалары буенча вертикаль труба үткәргечләрне юалар дип хәбәр итте коммуналь хезмәткәрләр. Лилия Гатина, Яна Вальдиум, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүген Чаллы мэры автобазарның зыян күргән арендаторлары белән очрашты. Алар үзләрен борчыган сорауларны, эшләрнең ничек баруы турында һәм башка сорауларны бирә алдылар. Исегезгә төшерәбез, 2 декабрь кичендә кот очкыч янгын булды. Беренчел мәгълүматлар буенча 100-гә якын павильон янган. Янгыннан зыян күрүчеләр яңа ел алдыннан товарсыз, документларсыз калалар. Аларның шәһәр башлыгы белән сөйләшүе турында тулырак мәгълүматны без иртәгә 8 декабрьдә яңалыклар чыгарылышында сөйләрбез. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Суыкта жылытканнар. Рөстәм Гатин җитәкчелегендәге кыр кухнясы командасы Чаллыда кар җыюда катнашкан юлчыларны кайнар ризык белән тукландыруны оештырырга карар итә. Явым-төшем бик күп, шуңа күрә аларга нон-стоп режимында эшләргә туры килә. Рөстәм Гатин һәм аның иптәшләре нәрсә әзерләгән, тулырак алдагы материалда. Мишкә утын ташланган Рөстәм Гатин һәм аның командасы кыр шартларында салкыннарда төшке кайнар аш әзерлиләр. Кайнар чәй һәм карат бодайдан тәмле бутка. Едем кормить дорожников вкусным обедом. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләрен беркем дә эштән читләштермәде. Активистлар нәкъ төшке аш вакытына килә. Беренче нокта мәйдан булды. Много лет уже чай готовит моя мама, собирает травы, сушит. Кто-то приносит ей. Когда узнают, что я ее сын, совсем чужие люди говорят, что мы хотим вам принести травы. Вот у нас есть и душица, и мята, и различные другие травы. Она это все дома перебирает, чистит. Аннары кара чәй белән куша кечкенә капчыкларга сала һәм тегә. Аны хәтта Лисичанск халкы да татып караган. Хәзер автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре дә авыз итте. Алар үзләренә карата мондый мөнәсәбәткә бик шат. Бигрәк тә бүген нык суык көндә. Рәхмәт яусын, менә шундай олы йөрәкле кеше безне шундай тәмле кашалар ашатты. Салкында авыр, конечно, безгә эшләргә, менә бүген бигрәк салкыны икән. Менә хәзер каш ашага җыелдык. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре Рөстәм Гатинга һәм аның командасына зур рәхмәтләрен белдерде. Большое человеческое спасибо нашему другу Рустаму Равильевичу Гатину за то, что поддержал наших рабочих, наших водителей. Они очень счастливы. Посмотрите, они очень довольны. Очень вкусная каша, сам тоже попробовал. Понимаю, почему все любят полевую кухню.
Рөстәм Гатин билгеләп үткәнчә, шулай итеп ул юлчыларга, урамда эшләүчеләргә ярдәм итәргә булган. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Игелекле һәм җылы теләкләр белән бүген яр буе паркы мәйданыннан чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Бу юлы эшмәкәрләр һәм битараф булмаган чалылылар нәрсәләр әзерләгән. Толырак Лилия Гатина сюжетында. Без навигатора ездим, там как дома. Сергей Алексеев өчен бу инде 9-нчы сәфәр маршрутны ул яттан белә. Чаллы рәхәтләнеп гуманитар ярдәм алып баран хәрби хезмәткәрләр аны түземсезлек белән көтәләр, ди Сергей. Не переживаю особо. Все хорошо, ребята встречают, гордятся за нас. Бу юлы сугышчылар өчен 2 машина һәм төзелеш материаллары әзерләнгән. Моннан тыш хәрбиләр өчен иртәнге очрашудан соң шулай ук сугышчылар сораган УАЗ автомобиле җибәрелә. Мы с ними находимся в прямом контакте практически ежедневно. Переписываемся, знаем, что необходимо. Руководитель исполнительного комитета всеми этими процессами по моему поручению руководит. И сегодня я хотел бы большое спасибо сказать всем тем, кто собирал эту шефскую помощь. Гуманитар ярдәм җибәрү вакытында шулар хәрбиләрнең берсе белән аралаша, сугышчыларга уңышлар тели. Шул ук вакытта яңа ел алдыннан аларны нәрсә белән сөендерергә мөмкин икәнлеге белән кызыксына алдылар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Чай Мэтр 12 вкусов 269,90. Это победа. Богато и разнообразна природа Татарстана. Вот только чай не растет. Настоящая и живая флора Кении, Индии и Шри-Ланки дарит нам чай Флори. Матурем Флори. Прекрасная Флори.